Russia Halal Market күргәзмә ярминкәсендә 400-дән артык сәүдә ноктасы тәкъдим ителә. Аларның барысы да халал сертификатына ия. Җитештерүчеләрнең 90% Татарстаннан, чөнки маркетның максаты да нәкъ менә Татарстанда халал товар җитештерә белүләрен күрсәтү. Здравствуйте, Чит илдән килгән делегацияләр белән бергә Рөстәм Миңнеханов сәүдә рәтләре буйлап йөри. Бу атнада агросәнәгать комплексында бары тик халал товар гына саталар. Сегодня в России проживает более 20 миллионов мусульман. Неудивительно, что практически во всех сферах экономики активно развивается халяль-индустрия. Халяль-индустрия – это не только продукты питания, это и промышленная группа, медицина, туризм, образование, финансы и инвестиции. Татарстан һәм Россия җитештерүчеләре товарларының халал стандартларына туры килү-килмәвен карау чит ил делегацияләренә дә кызык. Әйтик, Малайзия вәкилләре тәҗрибә уртаклашырга килгән. Аларда халал стандарт 50 ел гамәлдә. Мин Малайзияда продукцияның халал стандартларына туры килү-килмәү өчен җавап бирүче оешмада эшлим. Россиядә киләчәктә халыкара халал базарында алдынгы урыннарның берсен яулый алыр иде дип саныйм. Татарстанда халал стандартлары буенча 100 оешма азык-төлек җитештерә диде рәис. Әлеге товарлар якын һәм ерак көнчыгыш илләренә сатыла. Әйтик, Татарстанның халал кыш итләрен бүген БДБ илләрендә сатып алырга мөмкин. Безнең Татарстанда түгел, безнең бөтен Россия буенча һәм инде за границада, Казахстан манда, Кыргызстанны бөтен җирләргә җибәрәбез. Бүген Татарстанның 20 оешмасы үз халал продукциясын чит илгә чыгара. Былтыр 6 миллион долларлык товар сатылган. Төп юнәлешләр ит һәм сөт ризыклары. Хәзер чит илләргә чыгарыла торган халал азык-төлек күләмен 20-30%ка арттыру бурычы тора. Безнең монда бик күп очрашулар планлаштырылган. Агропаркта да, үзебездә дә министрлыкта да, саммитның площадкаларында төрле илләр белән бүгеннән үк безнең очрашулар башлана. Безгә экспортирование, үзебезнең продуктны экспортка сату бик кирәк дип мин әйтәсе килә. Чөнки бүген дөньяда экспорт халал продукциясына бик күп кирәк дип показательләрен дә карыйбыз, цифрларын да карыйбыз. Әмма булган халал продукцияны читкә чыгару ни дәрәҗәдә мөмкин эш соң? Эшмәкәрләр сүзенә караганда, иң беренче каршылык товарның куллану вакыты аз булу һәм логистика. Суытылган ит булырга тиеш. Аны сойгач әзгенә тотыла. Аннары соң аны охлаждать итеп, без аны итәргә кирәк. Машиналар должны быть рефрижераторлар белән обеспечены, оборудованы. Опять-таки, кичкенә генә партия белән анда барырга невыгодно. Иң беренче проблема безнең ул да булса, менә шушы ничек әйтәбез, логистика дибез инде. Транспорт юл белән бәйле инде. Бер төп мәсьәлә шунда тора. Алып бару, алып кайту һәм мәсәлән инде әгәрдән бер точкага, бер кибеткә кертергә туры килә икән, яки оптовый база белән эшлибез икән, шартлар үзгәрә. Шуңа күрә безгә торговый оптом базалар кирәк. Мондый һәрбер кибеткә күз алдына китерегез, әгәрдән 1000 километр барган, анысын тагын таратып чыгарга кирәк. Ул шактый кыен туры киләчәк. Russia Halal Market Россия Ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форум кысаларындагы чараларның тәүгесе. Елда бу күргәзмә Казан Экспода уза иде. Электә хәзердә чит ил эшмәкәрләре дә катнаша. Төркия, Сенегал, Иран, Әфганстан эшмәкәрләре үз продукциясын тәкъдим итә. Алар әйтүенчә, маркетта Казан форумда ике ил арасындагы хезмәттәшлекне үстерү өчен зур мөмкинлек бирә. Мы мусульманская страна на 90%. И мы 90%ка мөселман иле Көнбатыш Африкада урнашканбыз. Бездәге барлык товарлар һәм хезмәтләр факт буенча халал. Без аңа бренд буларак карамыйбыз. Без Россия белән Сенегал һәм Көнбатыш Африка арасындагы мөнәсәбәтләр булдырылырга һәм эшләргә тиеш дип саныйбыз. Моны кемдер башларга тиеш иде. Шулай дип уйлап йөргәндә былтыр Сенегалга Татарстан делегациясе килеп төште. Без монда үзара хезмәттәшлек өчен мөмкинлекләр күрдек. Бу шамаилләр Әфганстанда ясала, догалыклары әфган һәм төрекнеке. Пыяла һәм кысалары гына Россиядә җыела, алар халал санала, чөнки ул дуга, Коръән сүзләре. Сейчас у нас представлена линейка напитков из Ирана. Хәзер Ираннан эчемлекләр тәкъдим ителә. Халаллыгына килгәндә товарлар Ислам Республикасында җитештерелгәнгә алар хәрам була алмый. Иранның үз халал сертификаты, Россиянең үзенеке, тик алар охшаш. Россия базарына керү өчен бу илнекен алырга кирәк. Бу юнәлештә Татарстан һәм Казан Россия өчен ислам дөньясы илләренә ишек булып тора ди белгечләр. Бигрәк тә хәзер бит гарап илләре белән без эшлибез. Казанда ул гарап илләренә ишек тәрәзә сыман. Шуңа күрә аларга да күрсәтергә кирәк безнең мөмкинчелекләребезне. Мисал өчен Бразилия ул беренче урында тора хәзерге вакытта.
Mesela хаҗ вакытында алар ашата аларны, без дә ашата алабыз, без дә ризыкларыбызны җибәрә алабыз. Шуңа күрә шул нисбәттән безгә мөмкинчелекләребезне күрсәтергә кирәк аларга. Раша Хәләл маркет 5 көн дәвам итәчәк. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.